Күренекле татар хатын-кызлары турында әңгәмәбезне дәвам итеп, мин бүген сезгә Россиянең һәм Татарстанның халык артисткасы, заманында сәхнә йолдызы булган Рәшидә апа Җиһаншина турында сөйләп китәсем килә. Рәшидә Җиһаншина үз чорында, үз заманында аның белмәгән татар кешесе булмагандыр. Хәтта Мәскәүнең театр дөньясында ул танылган, күренекле, хөрмәтле Рәшидә Абдулловна Җиһаншина иде. Ни өчен икәнен соңрак әйтермен. Рәшидә апа белән аны сәхнәдә күрү белән генә шикләнмичә, мин тормышта аның белән әңгәмәләр корырга, аралашырга да өлгергән бер бәхетле кеше итеп сизәм үземне. Ул Казан кызы, гади гаиләдә туа. Әмма әтисе дә, әнисе дә аның бик тә җыр яратучы, моңлы кешеләр була. Һәм әтисе Габдулла җан абый үзенең кызларын бик теләп татар театрына, академия театрына спектакльләр карарга йөртә. Алай гына да түгел. Ул заманда шундый бер кызык кына гадәт була. Бик күренекле яраткан артистларын кайбер кешеләр җөрьәт итеп үзләренә кунакка дәшәләр. Һәм Габдулла җан абый йортында менә шундый күренекле артистлар еш була. Һәм кечкенә Рәшидә инде аларны әнә шулай сабый вакыттан ук танып белә башлый. Мәктәптә ул бик тырыш, бик актив, бишкә генә укучы һәм төрле концертларда катнашып, үзен инде сәхнә кешесе итеп сизә башлый. Һәм шушы теләк, шушы хыял аны Казан театр техникумына алып килә. 1936 елда ул аны тәмамлап академия театрында эшли башлый. Кәрим Тинчуриннарның үзе белән бергә башлый үзенең беренче адымнарын. Башта яшь кызларны уйный һәм бик тиз тамашачы күңеленә керә. Аны әнә зәңгәр күзле теге яшь артистканы карарга барабыз дип яратып спектакльгә, театрга киләләр. Аннан соң сугыш башлана. Аңа кадәр ул гаилә кора, шушы театрда эшләгән режиссер, сәнгать җитәкчесе, күренекле драматург Риза Ишмуратка кияүгә чыгып, 2 ул үстерәләр алар. Аларның уллары бүгенге көндә дә исән-сау. Алар әниләрен карап соңгы юлга озаттылар. Аның архивларын карап, һаман да аны искә алып төрле китаплар, басмалар чыгарып торалар. Кыскасы, менә дигән угыллар үстерде Рәшидә апа. Гәрчә Риза абый Ишмурат белән алар сугыштан соң аерылалар. Рәшидә апа төрле рольләрдә бик кызыклы образлар иҗат итә. Мәсәлән, сугыш елларында, иң беренче тапкыр сугыш турында әсәр яза Нәкый Исәнбәк Мәрьям исемле шәфкать туташы турында. Ул шундый Шекспир трагедияларына хас рәвештә фаҗигаи урыннары булган әсәр дип языла бу турыда театр белгечләре тарафыннан. Соңыннан туктале бу сугышның эченә үзем кереп карыйм дигән сыман Рәшидә апа фронтка китә. Ул елларда филармониялардан, театрлардан сугышчыларга культура хезмәте күрсәтү өчен концерт бригадалары төзелә башлый. Һәм алар берничә ай сугыш эчендә, ут эчендә сугышчыларга концертлар бирәләр, чыгышлар ясыйлар. Рәшидә апа да әнә шундый командировка, шундый сәяхәт, бик һәлакәтле булырга да мөмкин булган сәяхәткә үз теләге белән китә. Һәм аның бу турыда язган истәлекләре дә бар. Алар бик гыйбрәтле, анда бик күп фаҗига да. Кыскасы, Рәшидә апа әнә шундый чын заманының ялкынлы кызы була. Тырыш да, булдыклы да, бик актив була, бик комсомол эшләрендә, җәмәгать эшләрендә катнаша. Ул хәзерге Сөембикә, элек Азат хатын дип аталган журналның тышлыгында рәсемнәре белән басылып чыга һәм аңа бик өметле яшь артистка дип рәя бирәләр. Инде менә мактаулы исемгә дә лаек була. Инде тиздән 50 яшь якынлашып килә. Шул вакытта бу нәкъ 50 еллардан соң, сугыштан соңгы чор була. Театрда ниндидер бер төшенкелек сизелә. Ниндидер бер ныклы оештыру, җитәкче кеше кирәк була. Менә шул вакытта әле ул бүген ярый безнең директор хатын-кызларыбыз
шактый бар. Ул вакытта беренчеләрдән булып, әйтерсең Сахиб Җамал Гыйззәтуллина Волжскийлар үрнәгендә үзе труппа оештырган артистка сыман Рәшидә апа да Академия театрының директоры булып алына. Һәм 11 ел ул бу җаваплы йөкне тарта. Ул директор булып эшләгән вакытта театр бик зур уңышларга ирешә. Марсель Сәлимҗанов дигән яшь режиссерны ул Казанда рус төзендә эшләп торган чагында Академия театрына чакырып тартып алып килүче дә нәкъ менә Рәшидә апа һәм Марсель Сәлимҗанов атаклы режиссер булып нәкъ Академия театрында дан ала. Рәшидә апа инде шушы директорлыктан соң рәхәтләнеп лаеклы ялга да китә алган булыр иде. Ләкин 90-нчы еллар башы, авыр еллар, артистларның эшсез калган вакыты, акчаларның беткән вакыты, менә шушы авыр вакытта ул ниндидер бер ярдәм йөзеннән бөтен өлкән яшьтәге артистларны, инде өйдә рольләре дә булмыйча эшсез утырган артистларны җыеп, инсаният исемле, ягъни кешелеклелек, шундый бер өлкәннәр труппасы оештырды театрда, безнең театрның җитәкчелеге белән бергә. Бу инде илдән аерым. Бер театрда да мондый труппа төзелгән юк, һәм алар 10 еллап үзләренә хас репертуар эзләп, һәм әгәр дә пьесалар җитмәсә, Рәшидә апа үзе пьесалар язып, менә бу китапта ул язган 10-гә якын пьесалар да басылган. Шулай итеп ул әле каләмен дә сынады. Менә дигән актриса, талантлы сәхнә кешесе, сәхнә йолдызы, үзе сугыш ветераны да, үзе җитәкче дә. Һәм бик озак еллар ул әле безнең Россиядәге театр әһелләренең берлеген Татарстандагы оешмасын җитәкләде. Һәм шуңа күрә аның Мәскәүдә дә театр җыелышларында бик күп чыгышлары була иде. Менә дигән оратор иде, бик кайгыртучан да иде, бик нечкә күңелле, нәзакәтле, затлы ханым да иде ул. Һәм шул ук вакытта ирләрне дә шаккатырлык, сокландырлык, кыю, булдыклы, батыр йөрәкле шушындай оештыручы җитәкче ханым да иде. Чынлап торып, сөембикәләр каны аккандыр анда. Үзе шибәр, үзе шушындай җитәкче дә. Һәм инде шушы соңгы елларда әле аның уйнаган образлары да бик истәлекле булып тарихта калдылар. Мәсәлән, Әлдермештән Әлмәндәрдәге Хәмдә Бануы дисеңме, яки Моңлы бер җырда Туфан Миңнуллин әсәре, Муса Җәлил турындагы әсәр, ул анда Мусаның әнисен уйнады. Аның турында барлык аналарга ана булырдай образ иҗат итте дип яздылар. Һәм дә тагын Әби патша Екатерина икенчене дә ул уйнады. Шушы Туфан Миңнуллинның Бахтияр Камкаев исемле әсәрендә кыскасы искиткеч киң диапазонлы талантлы артистка. Менә дигән хатын-кыз ул онытылырга тиеш түгел. Әлбәттә, бүгенге яшь буын инде аның арабыздан киткәненә дә 20 еллап вакыт узып бара. Шуңа күрә аны белмәүчеләр дә инде хәзер күп, ләкин менә без аны белгәннәр, аны хәтерләгәннәр яшьләргә бу турыда сөйләп, аның белән горурланырга, аларга тәэсир итәргә тиеш дип уйлыйм.